Гасыр фасылында башкалабыз чәчәккә күмелгән вакытта 6-нчы бүтән дөнья татар хатын-кызлары җыены үз эшен башлап җибәрде. Казан 300-дән артык милләттәшебезне үзенә җыйды. Ә инде эш дискуссия мәйданчыкларында башланып китте. Сез кабат Казанда. Аллага шөкер, бик шатбыз, куанычлы чара булсын ие. Ничек шикеллегез Башкортстаннан? 37. Безгә бу чарайында дуслык күпере Башкортстан белән Татарстанның бергә кышның ике канаты кебек кагылып бергә яшәргә ясын. Дискуссия мәйданчыкларының эшенә килгәндә Гатулла Тукайның әдәби музеенда без Тукайлы халык темасы иде. Анадан, хатын-кыздан башланган белемгә игътибар. Ул инде безнең әйтеп китәбез бит Тукай әйткәнчә, бишек җырларыннан ук башланган игътибар, милләтебезгә булган хөрмәт аларны гомер буена саклап бара. Минемчә, аның әйтеп куйган васыятларын без алга таба тормышка җиткерергә тырышабыз. Без бик горурланабыз безнең Тукайыбызның төбе Зиннатлы бабай бардаягынан булуы белән. Бездә Астраханда школа бар, имени Габдулла Тукаева. Аннан соң авылларда бездә бар тоже татарча итәләр. Я впервые на таком важном мероприятии. Мне бы очень хотелось учиться у таких вот Кадрии Раисовны. Мы уже давно знаем эту женщину, учиться у такой женщины. Безусловно, любить и помнить свои традиции наших предков, наших татарских корней, как говорится. Неважно, опять же, где мы все находимся. Я сама сейчас живу в Крыму. Мы, безусловно, нас в Крыму татар мало, но мы все поддерживаем связи, все мероприятия, все какие-то большие знаменательные даты. Пожалуйста, 100-летие в том году у нас проходило в Республике Крым. Сейчас же юбилейная дата Габдулла Тукая. Все мы чтим и помним, безусловно. Для нас это очень важно, и мы всегда с радостью и всегда с нашим народом. Шатланам шундай. Татарча укытасыз инде? Укыта башладык инде, әкренләп. Үзегез дә укыйсыз, балалар? Үзебез дә, балаларыбызны да укытабыз инде. Вы знаете, я первый раз в Казани, первый раз на таком мероприятии. Для меня очень важно посещение такого мероприятия, приобретение знакомств. Очень много интересных знакомств приобрела. И также сам город, сама атмосфера. Очень благодарна организаторам данного мероприятия. Все на высшем уровне. И очень приятно, и очень много эмоций приятных. Ия кайткач шушы эшләрне дәвам итәрбез дип уйлыйбыз. Ул безгә бик кирәкле нәрсәләр, чөнки бу без элемтәдә Татарстан, Казан Питер арасы җырык түгел барасы. Шулай дип уйлыйбыз инде без. Хатын-кызның роле бу тормышта, бу авыр тормышта бик зур дип уйлыйм. Ул без хатын-кызлар балаларга тәрбия бирәбез. Менә мин үзем олы әнием белән торам. Әнием минем оныкларыма элеккеге борынгы гореф-гадәтләрне биреп калдыра. Эш буын яшибез әйе. Әнием, үзебез и оныклары белән бергә яшибез. Менә монда килгән ханымнар иң беренче үзләреннән чыгып эшләргә тиеш барлык эшне. Әгәр дә без үзебез шушы юл белән киткәнбез икән, хатын-кызлар оешмаларын үзебездә булдырганбыз икән, димәк без үзебез үрнәк булырга тиеш. Бер сүзсез, үрнәк дигән сүздә гаҗәеп күп мәгънә ята. Икенче дискуссия мәйданчыгы Адамнар Казан күп телле мәгариф комплексында узды. Анда заманча белем бирү шартларында милли үзаңны үстерү темасы каралган булса, анда мин шаккаттым. Мондыйны күргәнем дә юк идем. Бик яхшы, балаларга бик җайлы. Мин ничек дип әйтим инде, төштә күргән дә юк мондыйны безгә. Заманча белем бирү җирлегендә милли үз аңны үстерү. Нинди формада бара? Менә без Адамнар мәктәбендә шуны күзәтәбез, карыйбыз, барлыйбыз. Чөнки әле безнең башка регионнарда китерү мөмкинлекләре бар монда. Безнең максатыбыз әле үзебезнең менә шушындый балаларыбызны үстерү, аларга йогынты ясауда. Йогынтыкны кем ясый? Йогынтыны бары тик аналар гына ясый. Безнең хатын-кызлар алар барысы да аналар, дәваниләр һәм әбекәйләр. Язучылар берлегендә бүгенге әдәбият һәм җәмгыять хакында фикерләштеләр. Менә беренче тапкыр шушы Кырылтайлар Язучылар союзы бинасында тәрбия темасына бара. Әдәбият һәм тәрбия. Бөтенебез без уянып киттек. Нәрсә җитми, тәрбия җитми. Мәктәп ата-анага сылтый, ата-ана мәктәпкә сылтый, җәмгыять икесенә дә сылтый. Җәмгыятькә чыкканда инде соң була.
Ата-ана да кирәкми ул балага, мәктәптә кирәкми. Менә шушы ике китабым мисалында, аның өченчесе дә бар инде Төркиядә чыкты, ана китабым мисалында, ана нинди булырга тиеш, бала нинди булырга тиеш, язучы нинди булырга тиеш, һәм халык бездән нинди китаплар көтә, нинди әсәрләр көтә. Тәрбияви. Ике көнгә каралган форумның дәвамы Чулпан үзәгендә дәвам итте. Кунакларны кул эшләре күргәзмәсе каршы алды. Әлеге күргәзмәне еллык эш нәтиҗәсе дип әйтергә була. Менә безнең алда сөлгеләр. Алар 69 Россия төбәгеннән килгән сөлгеләр, 80-нән артык. Сондыкта калган иске җигүләр инде безгә бүләк иттереп бирделәр. Менә безнең Омский Аккалфак оешмасына бик күп алып килделәр. Шундый матурлар. Мин гел карап, аларга карап сыкланадыр идем дә, менә без бит белмибез, чигә белмибез, ничек тә кайтарырга кирәк иде дип, менә шул эшләрне дип. Алланы рәхмәте белән инде менә эшләп киттек. Күңелләр чистара, менә шул эшләрне эшләгәндә. Калсын, мирас булып калсын, дәвамы булсын. Миннән дә инде татар икәнлегебезне, менә киемнәребездә булсын, нинди дә булса җырларыбызда булсын, әкиятләребездә булсын, менә минеке, менә шул дип нисам дип әйтим мен инде, менә шул. Инде быел эшләгән эш ул намазлыклар һәм дисбә. Әлбәттә, монда да искиткеч матур намазлыклар куелган. Алар шулай ук 60-тан артык эш. Менә кул эшләре дигәннән безнең намазлыклар шигү күптән юкка чыкты. Без хәзер сатып алабыз, я Кытайдан кайтартабыз, я кайсылыр бер җирдән кайтартабыз да, мондый намазлыклар сатып алабыз. Бит электән намазлыклар бит һәр кызның бирнәсендә булган. Менә хәзер без декабрь аеннан керттек намазлыклар шигүне. Менә монда күрәсез, һәр регионның намазлыгы. Һәр бер җирлек бүген дисплейлар ясап, хәтта һәр бер монда катнашучыга ясап килгән кешеләр дә бар дисплейларны. Нинди җимеш төшләреннән, ул талагашыннан да бар, ул карагайдан да бар. Монда нәрсәдән генә юк тасвиклар. Менә монда да күрендек инде һәм тасвик ясый торган безнең Мәрьям ана гөлен таптылар. Быел бөтен кеше утыртты, берсенә берсе тараттылар орлыкларын. Менә бит әле күрәсез, дам игә эш бирелгән эш иде, чигүләр белән килергә тиеш идек. Ул чигүләрне еллар буе хәзерләп, матур чигү җипләре алып, шундый матур бизәкләр төшереп, рәхәтләнеп, үзебезгә рухи байлык алып, менә шушы бәйрәмгә килдек. Бу бәйрәм, менә хатын-кызларның очрашуы, менә әби бабадан калган традицияләрне яңадан күтәреп, татар халкының яши ала торган шундый матур изге эшләрен, гамәлләрен кылып яшәү, очрашу, шундый матур хисләр тудыра. Билгеле, әлеге күргәзмәнең күрке, аның йөзе, йөрәге шушы шаҗарәләр дисәк дөрес булар. Инде аның хуҗабикәсе безнең алда. Ул 60-тан артык шаҗарә авторы. Әйтегез әле, Гөлсем ханым, менә иң мөһиме сезнең менә бу гамәлдә нәрсә? Зур, мөһим документ безнең милләтебезне ачыклауда. Мәсәлән, без 10 буын татар киләбез дә шәҗәрәдә 11нче буында булган Николай, ул урыста була алмый, уртмуртта була алмый, ул барбыр исеме рус исеме булса да, ул инде татар була. Беренчедән милләтебезне дәлили. Икенчедән без бүтән шушы шәҗәрәгә кергән таныш булмаган кешеләр белән дә туганлашабыз. Оларын белән туганлык җипләрен яңартабыз шәҗәрә төзегәннән соң, йөрешә башлыйбыз. Һәм инде яңадан инде иң кирәге безнең сөннәтебез буенча Пәйгамбәрбез Мөхәммәд галәйһиссәламның үзе туган чугы 20дән артык буыны билгеле булган. Һәм бүгенге көнгә кадәр Пәйгамбәрбезнең шәҗәрәсе бара. Һәм шушы шәҗәрә буенча Пәйгамбәрбез шәҗәрәсенә килеп чыгасың икән, син берничек тә садака алырга тиеш түгелсең. Димәк, син тырышып эшләргә тиешсең, тормышыңны үзең булдырырга тиешсең. Һәм безнең дә менә бу шәҗәрәләребездә үрнәк алырдай шәхесләр бик күп. Без шушы шәхесләр белән үзебезнең оныкларыбызны, балаларыбызны, туганнарыбызны тәрбияләп, тырышып эшләп, үз тормышыбызны үзебез алып бара торган, кешеләргә булыша торган, ярдәм итә торган нәселебезне халыкка хезмәт итә торган иттереп тәрбияләргә тиешбез инде. Татар халкына, бигрәк тә үзебезнең татар халкына хезмәт итә торган һәм бүтән үзебездән туган балаларны, оныкларны
тотар рухында тәрбиеләргә тиеш, тотар итеп тәрбиеләргә тиешбез. Менә күрә бит ул ревизский сказкаларның һәрберсендә служилые татары, ясашные татары, морзалар һәрберсе язылган аны күренеп тора. Документально монда синең тотар икәнең күренә. Сәҗдәләрне барлау һәм инде иң беренче Балташ җирлегендә башланды. Аннан бер Башкортстанга чыгып киттек, аннан Удмуртиягә чыгып киттек, аннан Самарага чыгып киттек. Без инде шәһәр кешенекен генә түгел, мәктәпләрнекен, балалар бакчаларының, менә Самарның Гали авылына барып карасагыз, бер стена гел безнең анда мәктәпнең шәҗәрәсе. Музей төзеделәр. Музей ичендә бер стена гел авылның шәҗәрәсе. Безгә әле менә бик күп эш тора алда. Бөтен документларны күтәреп, яңадан авылның тарихы турында китап язырга җыйнабыз, Алла бирсә. Авылда гомер буена мәчетләр ишәү булганнар. 1962 елны сүтеп, анда халык берсен генә сүтеп өлгергәннәр, бүтәнен сүттермәделәр. 2 мәчет эшләп килде. Аннан соң 3-нчесендә салып куйдык 90-нчы елларны. Хәзер инде 4-нче мәчетебездә. 6-нчы Бөтендөнья татар хатын-кызлары форумында Ак калфак туе. Быел ул гомер диспесе дип исемләнгән иде. Һәм ул Рәшидә абыстай Исхакый истәлегенә багышланды. Җырлы биюле мәгърифәти чара Рәшидә абыстайның тормыш юлын, аның истәлекләрен чагылдырды. Рәшидә абыстайны белмәгән кеше юк. Ул чыннан да гомер буе милләткә хезмәт иткән кеше һәм иң беренче чиратта әле без барыбызда да хәтеребездә бигрәк тә Нәбирәдә утыручы ханымнарның күңелендә истә булып калган, динне тыйган вакытта, дингә пәрдә куйган вакытта да беркемнән бер нәрсәдән курыкмыйча, үзенең бөтен нәселен, гомумән гаиләсен, милли тормыш һәм динне бергә үреп барган һәм иң мөһиме безнең мәгърифәтче бөек татар хатын-кызларының дәвамчысы буларак ул аны бу эшне алып барды. Шуңа менә бүген биредә аның гаиләсе, нәселе, балалары, оныклары гаҗәеп шәхес. Татар мөселман дөньясының мөхтәрәм абыстайы, остаз бикәсе, үрнәк татар хатыны, ихлас күңелле шагыйрә, галимә, мәшһүр милләт анасы Рәшидә Габдулла кызы Исхакыйның әлеге чарага 4 кызы килгән иде. Бөтендөнья татар конгрессы тарафыннан аларга истәлекле бүләкләр тапшырылды. Гомер буенча безнең шулай итеп намазда, диндә тәрбияләгән идебез. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә менә булай итеп үлгәч тә аны шулай итеп күтәрә. Дөньяда ул күтәрә, иншалла. Шулай ук чарада үз җирлекләрендә актив эшчәнлек алып барган гүзәл затларыбыз Бөтендөнья татар конгрессының рәхмәт хатларына лаек булды. Бүгенге очрашуның менә шушы Рәшидә абыстайга багышланган булу төп ние, дин, тел менә шушы турыда сөйләшү, бу искиткеч бер минем хисләндерде. Мине бу шаккаттырды, чөнки хәзер барыбыз да үлибез әхлак башы гаиләдә, тәртип башы гаиләдә булырга тиеш һәм дин белән тел бергә булганда гына без балаларыбызга дөрес тәрбия бирә алабыз икән дибез. Татар беркайчан да үзенчәлеген югалтмаган. Урыс арасында яшәсә дә, башка милләт арасында, төрле чит илләрдә яшәсә дә үзенчәлеген, татарлыгын, телен онытмаган. Менә алга таба моны васият итеп калдырырга кирәк. Менә мин шуның өчен бу очрашуларга бик нык рәхмәтлемен. Без аны Мәскәүдә дә үзебезчә менә шулай алып барырга тырышабыз. Менә бүгенге көндә җәмгыятьтә әти-әниләрнең тырышлыгы дип уйлыйм инде. Әби бабайларның тырышлыгы, аларның рәхмәте белән менә бүгенге көндә шулай итеп безнең татар рухы, татар кызлары, татар халкыбыз үсә, Аллаһка шөкер. Күп нәрсәне башка монда килгән кызлардан өйрәнеп, тагы нинди яңа мероприятие, нинди яңа башка нәрсәләрне күреп, ишетеп, и Алла бирсә барып, шул ясамаган нәрсәләрне ясап, үземнең инде бездә күбрәк әбиләремне шатландырырга. Онытылмасын илаһимың, милләтемнең күңел җәүһәре, ак калфагым моңы өзелмәсен, халкымның бик күл ядкары. Тукай Җәлил Сәйдәшемнең онытылмас ядкары. Безнең Дүртөйле шәһәрендә Әллүки халык-фольклор ансамбле эшли. Без Бөтендөнья татар конгрессы тарафыннан гран-при яулап, шушы ансамбльгә милли киемнәр безгә
тиктиреп бирделәр. Без шул хәтле дә рәхмәтлебез. Быел бездә федераль Сабантуй, Алла бирсә, сез дә килерсегез. Біз аңа бик зур әзерлек алып барабыз. Татарстан белән берлектә эшлибез, потому что алар киләләр. Безгә Татарстан костюмнар да тегә. Форсаттан файдаланып, безнең тамашачыларыбызны да чакырыгыз инде. Килсеннәр, без кушкуллап барсында чакырабыз безнең федераль Сабантуйына. 6-нчы Бөтен дөнья татар хатын-кызлары форумының иң дулкынландыргыч мизгелләре якынлаша. Пленар утырыш. Форумда катнашучыларга һәм кунакларга сәламләү сүзе белән Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шәйхразиев чыкты. Ул Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннехановның сәламләү хатын җиткерде. Дөньяның кайсы почмагында яшәсәгез дә, нинди һөнәр иясе булсагыз да, халкыбызга хас күркәм сыйфатларын саклап, җәмгыятьтә лаеклы урын тотасыз. Яшь буынга милли үзаң формалашларында зур хезмәт куясыз. Безне горурландырып, көч һәм илһам биреп яшәсәгез иде. Барыгызга да сәламәтлек, гаилә иминлеге, үзегез үстергән балаларыгызның кадер-хөрмәтен тыеп, тыныч тормышта яшәүегезне телим. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннеханов. Иң беренче Бөтен дөнья татар хатын-кызлары форумы җитәкчесе, Татарстан Республикасының Аккалфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы рәисе Кадрия Идрисова чыгыш ясады. 2 елга бер тапкыр җыеннар үткәрү, 4 елга бер тапкыр съезд оештыру һәм һәр елны 4 тапкыр 1, 2, 3 көнлек күчмә утырышлар үткәрү гамәлгә куелды. Күчмә утырышларда 100-150 хатын-кыз очрашып, һәр регионның җирлекләрендәге эш юнәлешләре белән танышу, бер-беребезне үстерү, яшәешебез кыйммәтләрен күтәрү, татар милләтендә булган мәшһүр хатын-кызларны таныту, яшәешебезне милли кануннарыбызга нигезләнеп алып бару өчен күп мөмкинлекләр тудырыла. Хөрмәтле ханымнар, туташлар, һәр җыенда резолюция, ягъни эш юнәлешләре билгеләнә һәм аның үтәлешен тәэмин итү үз максат итеп куела. Татарстан Дәүләт Советы депутаты, Татарстан Язучылар берлеге рәисе Иркаил Зайдулла милли үзаңны саклап калу, гаиләдә дөрес тәрбия бирү проблемаларына тукталды. Милли үзаңны саклап калу, гаилә учагы, димәк ки, милләт яшәешенә дә тереклек уты истәп тору беренче нәүбәттә әлбәттә хатын-кыз өстендә. Бу һәр халыкта шулай. Ләкин без татарда әлеге вазифа бүген тагын да актуальрәк. Милли тәрбия ана сөте белән керергә тиеш. Татар рухы кеше яшьтән үк җилеккә сиңгән булса, кеше аны беркайчан да юалмый. Без гаиләдәге тәрбиягә, әхлакый кануннарны нәкъ менә гаиләдә саклауга аеруча игътибар бирергә тиешбез. Татарстан Республикасының халык укытучысы, җәмәгать эшлеклесе Камәрия Хәмидуллина 2021 ел республикада президентыбыз тарафыннан телләрне саклау елы дип игълан ителде. Бу юкка гына түгел. Татарстан ана телебезне яклау, саклау өчен бөтен шартлары да булган җир шарында бердән-бер майдан дип ассызыклады ул. Мөслимәләр өчен киемнәр дизайнеры блогер Альбина Фазлыеваның чыгышында кызыксынып тыңладылар. Ул гаилә кыйммәтләре хакында сөйләде, эшчәнлеге белән таныштырды. Милли кием дигәч, безнең күз алдына килә шундый сәхнәдә катнаша торган шундый шуар, шундый ялтырап торган бәйрәмчә киемнәр. Ләкин көндәлек, көн күрештә кияр өчен милли киемнәр ассортименты юк. Шуңа күрә мен бу эшне үз кулыма алырга булдым һәм инде милли стильдә коллекция чыгардым. Болгариядә яшәүче милләттәшебез Болгария Республикасындагы фән һәм мәдәният буенча халыкара үзәк директоры, филология фәннәре докторы, профессор Альбина Валиева Болгариядә һәм Европа илләрендә татар телен һәм мәдәниятен саклау буенча оештырылучы чаралар турында сөйләде. Чыгышларны тыңлаганнан соң Васил Шәйхразиев 5-нче Бөтен дөнья татар хатын-кызлары җыенында катнашучыларга үз фикерләрен җиткерде. Хактан да чыгыш ясаган вакытта мин менә бөтен булган пакетлар арасыннан үзебезнең стратегияны алдым да һәрбер әйткән фикер нигезендә, шун нигезендә карандаш белән әкрен генә сызып барам. Милләт дигәндә телне саклар өчен,
dinimizni saqlar uchun, urf-odatlarimizni saqlar uchun, milliy kiyimlarimizni, rizqlarimizni, bayramlarimizni saqlab, olg'a olib borish uchun bizning uchun butun millat kishlari ishlarmikan? Biz ham aytamiz, yo'q. Ularning o'z qo'yg'ilari, o'z g'adablari, o'z turmushlari bor. Biz tatar bo'larak ani o'zimizga ishlay olamiz. Ikkinchi qaraganda, mana men bir nechagina son aytam, biz bultir Tataristonning 100 yilligini o'tkazdik. 1920-yil ta'sir uyushtirilib, u vaqtda Tataristonda yashay 2.900.000 kishi. 100 yildan so'ng bugun Tataristonda yashay 3.900.000 kishi. 101 million ortganmiz. Tatar millat din deganda ikkinchi son bor. Saqlab qolу yoki saqlab qolmau turida 1920-yilda 76% xalq yashagan avulda. Bugun 75% xalq yashay rayonda ham shaharda. Mana shu so'rovni aytganda biz aytirga tegishmiz, agarda avullarimizda ilib biz bitni barimizda Sovetlar Soyuzi bolasi. Men de Tatar maktabida o'tirdim, 1-klassdan boshlab bizning avulda urushcha siyosattirgan birgina kishi bor edi. U kim? O'rus tili o'qituvchisi. Bizga o'rus tilida kiratirganlarda aytatirgani bolalar kitoblarni oling'iz, hozir men sizga o'rus tili o'rataman deb. Shu shunday vaqtda yashaganda tilni, millatni saqlab qolib bir tirishlar. Bugungi kunda Tatar avullarida bizning bolalar maktabga qaytganda bizning millat tili bilan suyoshmaganda ikkinchi avullar mana shuni aytamiz. Mana bugungi kunda mana bu strategiya deganda mana shu so'rovlarni biz ko'tarib aytamiz. Ham har birisini o'zimizning javoblarni zamon talablari negizida og'im umoyini yuzuvchilarga surpanlikdan nishib o'rinlarga bo'ladi maqsadlar qo'yamiz. Ham Tatar xalqining kelajagi haqida hozirgi zamon qo'shliqlarin ham xavf-xatarlarin yengib chiqib, shunga ko'ra ishlarimiz zo'r. Ham mana shu choradan fursatdan foydalanib, har birimizga zo'r rahmat bildirib, Alloh tilasa olda da uchrashib, mana shulay bir-birimizga shod bo'lib, qo'lga-qo'l tutishib, ishlarga yozsin. Shora bo'laklovlar bilan tugallandi. Bütün dünya Tatar хатын-кызларының Аккалфак иҗтимагый оешмасы һәм Сөембикә журналының уртак проекты Сөембикә беләзеге дә тапшырылды. Бу беләзекне 90-нчы елларда безнең элекке редактор баш мөхәррир Роза Рахматуллина Туфетулова булдырды. Ул инде күренекле Татар хатын-кызларына бирелә. Татар дөньясында татарны таныту, татар халкын таныту үз өлешен керткән ханымнарга бирелә. Ул һәм дә инде ул безнең өчен бик кадерле бүләк. Нәрсә әйтәсем килә, бу беләзекнең ташында Бакый урганча ясаган график, ул махсус, ул графиканы ясап, Сөембикә ханбикә профиле ул редакциягә бүләк итте. Ул безнең бүгенге көндә редакциянең символы дип әйтим инде, һәм дә инде ул шушы беләзектә дә шалынган. Калфаклар без бирәбез инде күп еллар. Һәм монда ничек бирелә бу хат? Кем яулап аламны? Ел буе бик актив булган. Үз районында, үз регионында бик актив эшләгән һәм шул вакытта без менә төрле бәйгеләр игълан итәбез. Һәр берсендә катнаштырып һәм балаларны, яшьләрне, гаиләләрне катнаштырып барганнар. Енді Удмуртия, Башкортстан, Оренбур, районнардан Биктау, Ознакай, Яшел Үзән, Балташ һәм Тәтеш. Менә безнең ак калфаклы, чынлап та калфаклы хатын-кызларыбыз, җиңүчеләребез булар. Ничә еллар җиңеп килгән кызлар.
Менә тагын бер матур вакыйга тарих битләренә күчте. Бөтен дөньядан җыелган милләттәшләребез хисләнеп, рухланып, үз төбәкләренә кайтып тагын да матур гамәлләр кылачак. Рәхмәт сиңа, халкым.